İlişimiz elek-elekten donlıqlı kişiler bilen bilgili. 15 iyun günü legendar yoqtaşabız. İlişni iliş etken, hem rayonның isimin respublikada yangıratkan sotsialistik hizmet geroyi. Башкортстан Республикасының от казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, сугыш һәм хезмәт ветераны, Илеш районының почетлы гражданины. Исеме район почет китабына беренче итеп язылган. 22 ел дәвамында бер үзлексез КПСС райкомының беренче секретаре буларак район белән җитәкчелек иткән Тәлгат Рахмановка 100 яшь тулган булыр иде. Олы юбилей уңайыннан районда аның балалары, аныклары һәм аныкачлары катнашлыгында зур хөрмәт белән иске алу чаралары узды. Анда легендага тиң шәхесне якыннан белгән, аның белән бергә эшләгән, тормышта һәм хезмәттә яхшы уңышларга ирешкән, элекеге һәм хәзерге җитәкчеләр, хезмәт ветераннары җыелды. Югары Яркәйдәге тарих һәм туган якны өйрәнү музеенда якты истәлекләр, хатирәләр яңартылды. Ничә руководитель ул тәрбияләгән. Беребез дә аны онытмадык, беребез дә теге аның турында начар сүз әйтергә безнең даже башка да килмәйдер. Шуның өчен без кайда булсак та, кайда эшләсәк тә, соңыннан күп кенә кеше без күчеп китәргә туры килде инде теге республика органнарында эшләргә. Миңа тоже шулай ук туры килде. Һәр вакытта да без Илеш белән курулландык, һәр вакытта да горурлык белән әйтәдек без Рахмановның воспитанниклары дип. Иң сокландырган шул аның алдан күрә белүчәнлеге, перспективаны күрә белүчәнлеге. Безнең районда һәрбер алдарак бүтән районнарга караганда алдарак эшләнде, алдарак күренде. Гади механизатор буларак Октябрь колхозында комбайнда тракторда эшләп йөрдем. Районның беренче секретаре Талат Полуш һәр вакытта да механизаторлар арасында да килеп йөри торган иде. Мин аны шуннан белән бит инде. Армиядан кайту белән киткәнче дә комбайнда эшләп киткән идем. Армиядан кайткачтан да һәр елны комбайнда эшләдем бит инде. Безнең ул вакытларда борчакны бик күп шәшәп торган идек. Миңа борчак чабу остасы дип йөртәтән 100 гектар борчак чапкан чаклар булды. Шуның өчен минем хезмәтне беренче секретарда, җитәкчеләр дә күреп, мине 75 елны тәкъдим иттеләр орденга. Бу хезмәт даны орденның 3нче дәрәҗәсе 75 елны бирделәр миңа. Һәм шул һәр елны хезмәт алдыңсы буларак 79 елда 2нче дәрәҗә хезмәт даны ордены белән бүләкләндем. Ул чорда мин Бәләбәй механизация техникумында укый торган идем. Шул дәврдә телеграмма сугып, Уфага барып, Башкорт АСР Верховный Совет Президиумы председателеннән 2нче дәрәҗә хезмәттән орден алдым. Соңыннан инде беренче дәрәҗәне 1983 елны бирделәр. Бу орденнарның алуыма инде күбрәк тә райком секретаре Талгат Атуловичның бәһәсе дип әйтәм инде мин. Ул гади эшчеләрне күрә белеп, мине гади механизаторлар шушындай зур орденнар белән бүләкләп, хезмәт герой турыдагы тиңләгән орден булды инде бу 3 дәрәҗә орденда алу. Талгат Атуловичның ярата торган әйтеме бар иде. Икмәк булса җырла булыр. Хезмәтне дә, җолны да бергә кушып алып бардык. Булар барысы да Талгат Атуловичның кул астында, аның өйрәтүе, аның кешеләрне таный белүе, аның тәрбияләү нәтиҗәсендә булды дип. Һәм менә шушы традициядә тәрбияләү бүгенге көндә дә районда дәвам итә. Җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт, администрациягә да, ветераннар советына да бик зур рәхмәт. Менә шушы традицияны саклап алып баралар. Без бик рәхмәтлебез менә шушы әле Талгат Атуловичның шушы көннәрендә аны искә алып, шушылай зурлауыгызга горурланабыз. Түбән Яркәйдәге зиратта урнашкан каберенә тере чәчәкләр салынды.
Ары таба Тәлгат Лутфулла улының гаилә әгъзалары. Район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, ветераннар һәм мәгариф хезмәткәрләре герой исемендәге мәктәп янындагы һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Наша школа была построена в 1976 году по инициативе Талгата Лутфуловича Рахманова, первого секретаря райкома КПСС. Это особая честь и для нас, учителей школы, и для учащихся. И мы стараемся не запятнать честь нашей школы. И сегодня с гордостью заявляем, что будем жить достойно, учиться, работать, восславляя нашего великого земляка Талгата Лутфуловича Рахманова. Спасибо илишевцам за такую память о нашем папе. Ну и пожелать данной школе процветания, чтобы ее ученики занимали первые места и в соревновании, и в учебе. Шорадагылар мәктәп эшенә узып, Тәлгат Рахмановка багышлап эшләнгән Җир һәм Илеш улы исеме астында рәсмиләштерелгән стенд белән таныштылар. Мәктәпнең 4нче сыйныф укучысы Агата Галимова геройның оныгына Тәлгат Лутфулла улының шәхесенә багышланган тикшеренү эшләрен тапшырды. Я очень обрадовалась, когда получила от вас письмо. Я благодарна за то, что вы помогли мне в моей исследовательской работе. Я буду рада, если моя исследовательская работа, частичка моего труда, займет место в вашей библиотеке, где вы храните память о своем уважаемом дедушке Талгате Лутфуловиче Рахманове. В этот знаменательный для вас и для вашей семьи день я бы хотела вручить вам свою работу. Спасибо большое. А можно поцеловать? Спасибо тебе большое. Я была очень рада. С удовольствием ответила на письмо. С удовольствием вспомнила. На самом деле, я говорю, это как маяк в памяти. И вспоминаешь. Было очень радостно ощущать те же самые эмоции, которые меня наполняли именно в тот день. Вот сейчас я вспомнила про эти банты, про это платье, что было очень жарко. Спасибо тебе огромное, что ты выбрала именно эту фотографию в качестве своей исследовательской работы и за те эмоции, которые ты мне подарила. Бүген легендаға салынган Тәлгат Рахманов исеме районга багышланган китапларга, энциклопедияларга кертелгән, урамнарга бирелгән, истәлекләре музейларда саклана. Барыннан элек туган төяге хакында башкарган хезмәте Илешләр күңелендә саклана. Талгат Лутфуловичның районга бүгенге көнне әйләнеп карайбыз да 25 ел буе җитәкче булып эшләгәч, күпме төзелеш. Шулай ук күпме өлкәдә юл өлкәсендәме, газ өлкәсендәме, шулай ук авыл хуҗалыгындамы әйләнеп чагыштырып карайбыз да уш китмәле эшләр эшләнгән бүгенге көнне. Шушы эшләрдә, шушы бүгенге көнне килеп чыккан базада, ул төзегән базада район бүгенге көнне эшләп килә һаманда. Biz аны тәртипкә китерәбез, ремонтлайбыз, шулай ук өстәйбез, үзебез дә төзибез. Шулай ук һич кенә дә районның маркасын югалтмаска тырышабыз.